күп районнарда, күп авылларда, әгәр дә анда таныйлар, сөйләшәләр, килеп күрешәләр, әгәр дә үз районыңда, үз авылыңда, үз ягыңда сине танып алмасалар, синең язуың әллә ни түгел икәнен аңлыйсың үзеңне. Мин инде дулкынланып торам, шушы үз ягымда, үз төбәгемдә, Актаныш, Акилдә мине танулары өчен бик зур рәхмәт. Иңгел Навапич, сезгә бик зур рәхмәт. Актанышларны онытмаганыгыз өчен, шулай зурлаганыгыз өчен, данлаганыгыз өчен Алла сезгә зур уңышлар насыйп итсен, исәнлек, саулык насыйп итсен. Менә шундый матур китапка керткәннәребезне инде гадәттә без шигырь язганда тәмамланмыйчарак калса шигырь очлыкта куябыз. Монда инде буш урын калдырганнар. Алла насыйп итеп, мин инде үзебезнең менә талантлы каләмдәшләребез безнең белән дә басып тора. Шулар әкренләп монда урын алырлар дип уйлыйм һәм өметләнәм шулай булыр да ул дип. Әле монда басып торучылар арасында да шундый ук шәхесләр булуына шик юк. Рәхмәт барыгызга да. Исән-сау булыйк, һәрвакыт бергә булыйк.